Bizning ишек алдында бик начар асфальт. Чөнки аны правила буенча салмаганнар. Güzel Muratova hatta qor astındагы чыкыр-чакырларның да кайда икәнен яхшы белә. Ярылып беткән асфальт юл үзәккә үтте ди. Блюхер урамындагы 6-нчы йорт ишек алды президент тәкъдиме белән тормышка ашырылучы программага кертелгән. Безнең собрание үтте. Собраниеда килде представитель администрации безнең районның һәм проектировщик да булды. Biz аның белән алданрак очрашкан идек проектировщик белән, үзебезнең теләкләрне белдергән безгә кирәк расширение парковочных мест. Президент программасының тагын бер уңай ягы шунда ки бирдә тулысынча халык мәнфәгатен исәпкә алып эшлиләр. Менә бу ишек алдында мисал өчен, әлегә балалар мәйданчыгына калырга кирәкми, чөнки юл әйбәт хәлдә. Инде күргәнебезчә, менә бирдәге атынгычларны алыштырырга кирәк, чөнки монда ышанып балаларны утыртырлык түгел. Шулай ук җирдә халык фикеренчә, спорт мәйданчыгында тулысынча яңартырга кирәк булачак. Йорт янындагы асфальт юлны ямап торганнар үзе тик бер җирдән каплыйлар, икенче яктан җимерелә тора, андагы пычрак аяк киеменә ияреп фатирга керә. Программа булмаса, ишек алдын башкача тәртипкә китерә алмас идек диләр. Машины практически у всех есть. Без ишек алдында ремонт ясау буенча җыелыш үткәргән вакытта йортта яшәүчеләр белән уртак фикергә килдек. Һәркемгә машина куярга урын, балаларга уйнарга мәйданчык кирәк. Җирдән дөрес итеп файдаланганга күрә, машиналарга урын артачак. Монысы күрше урамдагы ишек алды, анда әлеге программа буенча быел ремонт ясалган. Балалар мәйданчыгы, скамияләр, машина кую урыннары бар. Яңа юл, тротуар салынган. Бик ошый, бик әйбәт, бик зур рәхмәт шундый детская площадка ясаганга. В смысле дорог все великолепно. Йорт янындагы асфальт юллар, тротуарлар искиткеч яхшы. 2022 елда Татарстанда 1000-нән артык ишек алды ремонтланачак. Аларның төгәл исемлеге ел ахырында раслана. Активно участвовать в обсуждении. Ремонт булачак ишек алдындагы йортта яшәүчеләр белән очрашып сөйләшәчәкбез. Апрель аенда эшләр башланырга тиеш. Сентябрьгә төгәлләргә дип торабыз. Киләсе елда ишек алларын ремонтлау өчен бюджетта 8 миллиард сумнан артык акча каралган. Удорожание было, вы сами видите, и на металл, и на дерево. Төзелеш материалларына бәяләр артып торса да, без тиешле суммага сыешырбыз дип уйлыйм, чөнки көндәшлек көчле. Материаллар җитештерүче заводлар Россиядә йөзләгән, без сатып алганчы һәр нәрсәне җентекләп өйрәнәбез. Иң мөһиме, бер оешма үз эшен башкарып киткәннән соң икенчеләре килеп аны җимермәскә тиеш, аңлашып эшләү кирәк ди төзелеш министры. В основном выстраивается такой график, что Башта асфальт салып, аннары җир астындагы турбаларны алмаштырабыз дип яңа асфальтны казырга булмасын иде. Шуңа төрле ведомстволар белән килешеп эшлибез, график төзедек. Ишек алларын ремонтлау буенча президент программасы 2019 елдан бирле гамәлдә. Ул 5 елга исәпләнгән. Аның нигезендә Татарстанда 7000 ишек алды тәртипкә китерелергә тиеш. Илдар Сафирин, Александр Вальнов, Алмаздетдинов, Яңа Гасыр каналы.